Табигатьнең вакыт каршысында тып-тын калып, башын игәнмәле. Тезелешеп җәйне озатырга чыгып баскан печән кибәннәре. Көз килүгә ак җәймәдәй булып, сузылып ята җиргә ап-ак томан. Кояш нурларында пәрәвәзнең тирбәлгәне ишетелә сыман. Тик бер генә көзнекеме соң бу? Урманнарны моңсу сагыш сарган. Кыштыр-кыштыр килеп алларыңа, ялкын өзелеп төшә агачлардан. Ерак үткәннәргә, киләчәккә ишетелер күк әгәр аваз салсаң. Күптән киткәннәрне табарсың күк, болыннарда бүген эзләп барсаң. Шау вакытның дөнья каршысында тып-тын калып, башын игәнмәле. Табигатьнең шушы мизгелендә и җаннарны чайкыйсы бар әле. Харрас Әйүп.